Нос Хәйрия фонды Кайбыш районының күп балалы һәм ятим балалар тәрбияләүче әниләре өчен бәйрәм чарасы уздырды. Башкалардан үзгә язмышлы әниләр белән хәбәрчеләребез таныштырыр. Матур үзегез кебек чәчәкләр дә бирәбез. Алар арасында 3, хәтта 4 балага әни, әти дип әйтергә мөмкинлек биргән гаиләләр бар. Һәрберсе үзенчә гыйбрәтле. Кайбышның үзендә яшәүче Светлана Әүхәтшина мәсәлән, үзенең 3нче баласы авырганда исән-сау терелсә ятим бала алып үстерер идем дип нәзер әйтеп куя. Башта үзегезнең дә балаларыгыз күп дип бирмиләр, ә аннан бер юлы 2 бала алырга тәкъдим килә. Икесен дә аласыз мәллә диделәр инде. Караштык та инде, анда бит юкта демисең, инде отказда биреп булмый. Тартырбыз микән дип тә эштән уйлап карадык инде. Барысында дип инде малайга да күңелсез булмас, бер туганнар иш дип инде риза булдык. Менә шулай итеп үстереп киттек. Хәзер инде кызыбызга 20 яшь, малай 9нчы сыйныфта укый инде. Әүхәтшиннарның үзләренең дә 5 бала, шуның өстәвенә 2 үксезне тәрбияләгәннәр. Бер үзе үскәч балаларым күп булачак дип хыяллана Света. Хыяллары чынга ашты. Бүген ул 7 бала анасы. Салтыган авылында яшәүче Хәмдия һәм Рауил Бикшәндәевләрнең барлыгы 9 бала. Үзләренең 5 балалары янына тагын 4 ятимне сыендырганнар. Инде кичкенә кызым Кадрия, инде үзем генә үсәм, яни уйнарга да иптәш юк. Әйдә бер бала апатыга дип инде тәнкегә тигәч менә шулай итеп киттек инде. Андый эштә тәҗрибә юк. Теләк һәм тәвәккәллек кенә иде ди Хәмдия ханым. Инде мен анда кичкенә балалар дип торам, әйберләр дә күп алдык инде, җигелеп чыга дип юк. Бу зур балалар ни булды инде, бер кеше чыкмады. Инде барып килсәк инде шуннан әйтәм инде мәктәп шулай баланы күрергә килдек без инде Самко Надежда Александровна инде бала әле мәктәптә иде. Кайтып хәзер чакырып чыгардылар инде. Бер заманда карасак зур ди бала. 2001 елга Кадрия 2000 елга инде Кадрия җанда чибигенә. 2 метр, миннән дә зур инде бер баш. Кадрия сыңып китте инде, мин дә карап торам инде. Иптәшем әйтә, башта сорадылар, давай кызым кайтасыңмы диләр инде. Кайтам ди. Кайтам дигән кыз Надя исемле булып чыга. Татарча да өйрәнә, Наҗия дип тә эндәшкәлиләр. Алай гына да түгел, районның опека бүлеге Хәмдия ханымны тагын 3 бала алырга кудалый башлый. Бикшәнтәевләр ризалаша. Аллаһ Тәгалә юк димәсенә, Аллаһ Тәгалә бар. Менә шу 3 бала килеп кергәч, найда үзгәрде. Ул да әйтә, балаларны әни алып кайтыгы ди. Алып кайтыгы детдомга бирмәк диде. Менә аңда өлеше шука зур булды. Аннан соң алар килгәч, Аллаһ Тәгалә безгә шул ярдәм иткәндер. Кадриягә дә иптәш булды. Кунакка чакырылган әниләр арасында хезмәт ветераны Роза Саттарова да бар. Ул 43 ел фермада эшләгән. Без сугыш чоры балалар инде. Ну, үскән чагында авыр булды инде, конечно. Ну, хәзер жары инде. 7 бала үстеп үскәндә дә. Хәзер дә семьябызда яшибез балалар түгел. Семьябыз 7 кеше хәзер дә. Әниләргә чәй өстәле артында гөлләр дә, бәйрәм күчтәнәче дә тапшырылды. Нос Хәйрия фонды җитәкчесе Нурания Сәйфетдинова Кайбыш районы әниләрен беренче генә чакыруы түгел, аларны Казанга китерүне район җитәкчесе шәхсән үзе кайгырта ди. Барыгызга да бик зур рәхмәт, Нурания ханыма бик зур рәхмәт, район җитәкчеләренә бик зур рәхмәт. Бик теләп килдек менә. Безгә бик ошый. Бүген спектакльгә чакырдылар, спектакль карарга килдек. Шулай ук Тинчурин театр белән дә күптән хезмәттәшлек итә Нос Хәйрия фонды. Театр коллективы исеменнән дә әниләргә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Районнан хәбәр килүе белән шул халык менә халык барсы җыелып килдек. Сезне күрер өчен, именно сезне күрер өчен безнең үзебезгә чакырабыз. Спектакль карар алыннан Кайбыш районы әниләре музей белән танышты. Алар өчен махсус әзерләнгән концерт тыңлады. Мөршидә Җихан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.